Менә ниһаять шушы әйберне ярты сәгать эчендә дигәндәй ясап чыктым. Менә әйткәнемчә инде диска, профиль шакмаклы торба һәм инде бочканың капкачын авызын кисеп алып, эше менә шундый өстәлгә столешня ясадым. Һәм менә шундый матур краска белән генә бераз теге чистартканнан соң, моны, конечно, бик матур тимер иттереп тә калдырырга була. Ләкин менә шушы кул астына шундый краска эләкте металлик. Эмаль декоративный дигән, мәйтәм туктале, бу яппар эмаль дигән, ничего гына ошады. Особенно ошады Гүзәл Идрисовага. Бу өстәл дә ошады. Алла бирсә, урамда көннәр җылынгач чәй эчәрбез дигән булды инде. Менә Аллага тапшырдык. Ие, һәм инде, әлбәттә, сезгә дә өйдә тик утырмагыз, үзегезнең кирәк-яракларыгыздан бәлки файдалы әйберләр ясарсыз. Мин Илназ Бахтан сезгә бары тик инде иң изге теләкләр. Өйдә утырыгыз, беркая чыкмагыз. Болгар радиосын тыңлагыз, Мәйдан телеканалын карагыз һәм әгәр дә ишек алдында э, урыныгыз булса, вакыт, э, вакытыгыз бар инде хәзер һәм кирәк яраклардан менә шундый матур әйберләр ясагыз.